Hayırlı gün dostlar. Ben bugün dietada. Zeyge kelip jettik dostlar. Әзірлік бара. Особенно Рамил әзірләнә. Рамил, сен нәрсәгә әзерләнәсең, брат? Эшләргә әзерләнәм. Әйе, ноутбукта oyun oynап утыра, карта oynап утыра, шулай безнең үтә достар көн. Достар, минем тоже әзерлек бара, репетиция күреп торасыз. Менә рәхәтләнеп, йомшак мендәрдә башына куеп репетиция ясыйм инде. Менә шулай, чөнки ансыз булмый. Ана там бер бездельник җырый. Самысыз? Бездельник тегеле, репетиция ясап килдек. Менә Рамил эшләп утырган булайны җырый. Вот они бездельники, да. Эш виды күрсәтәләр. Ана Рузаль, хәзер матур помадаларын, тушларын сөртә хәзер. Чәчләрен утыклый хәзер. Көтәбез. Әйе. Зәй. Яндырабыз. Гел шулай әйтәйин, ул яндырабыз дигәндә шәп күрсәннәр. Энем нәрсә эшләргә кирәк? Инде күчәйтергә мәтә. Ник? Интернет аркылы шулай. Ит сатам, күкәй сатам. Кызлар белән танышасың. Юк, так савайтам шулай. Кая таксап әйтәсең? Иратка 70 төрле һөнәрдә әс, понимаешь? Буш көнне бер буш әткән. Печень сатабыз шулай. Авылда ит сатабыз, трактор ясыйбыз. Кызлар турында. Кызлар бит инде нәрсә? Куркма инде. Әни сүккә сине. Улым, нәрсә эшләдең син? Я покусай акела на бусы. Сен шулай, улым, ашадың да мына. Сен мине ашамасың, сен мине изгәнсең, улым. Кая улым, күрсәтә, улларын карамда беш пешереп